Мөхәммәд Мәгъдиев, без 41-нче ел балалары, повестьтан өзек. 14-15 яшьлек аш ялангач малайлар Арча педучилищесында белем алалар. Ата Кара Тараканның кан әйләнеше. Аркаши Пермяков рус малае. Аның чиркәү кушкан исеме Аркадий булгандыр инде. Ләкин туганнан бирле татар авылында яшәгәнлектән, ул Әркәшегә әйләнгән дә беткән. Хәер, башка яктан да ул нәкъ безнең кебек. Русча бер авыз сүз белми, чөнки әти-әнисе дә гомер буе татар авылында яшәгәнлектән гел татарча гына сөйләшәләр. Киеме дә татарча. Өстендә брезент тышлы бишмәт, аягында кызыл буяулары чыккан олтанлы манган итек. Бөтен булган аермасы фамилиясында һәм су кыйнганда гына күренә. Рус теле дәресендә без инде ия белән хәбәр табу, җөмлә турында кагыйдә әйтү кебек эш пошыргыч эшләр булыр дип тора идек. Бөтенләй башкача булып чыкты. Сез колхозчы крестьян малайлары, дип сүзен башлады Мәскәү татары. Һәм киләчәктә дә күбегез авыл балаларын укытыр. Менә без авыл халкы өчен кирәк булган кайбер сүзләр белән танышыйк әле. Исегездә тотыгыз. Мин яздырачак сүзләрнең бик күбесен руслар үзләре дә белми. Я, татарда кызыл ат буламы? Безнең өчен бу сорау да түгел. Кызыл туры дип кычкырабыз, сары ат була, кара ат, кара туры. Менә хәзер шуларны русча әйтегез. Без тынып калдык. Мөрәле малае Әлтафи миңа борылып, пышылдап кына булай диде. Чукынды малай. Монда ат бишүчеләр әзерлиләр икән. Укытучылар түгел. Ләкин мин аңа җавап бирергә өлгермәдем. Укытучы безне яңа сораулар белән күмде. Атның бәкәле русча ничек булыр? Бәкәл өстендәге ялы ничек? Менә монысын руслардан да сирәк кеше генә белә. Әркәше әнә шул дәрестә танылды. Ул бер-ике сорауга җавап бирә алды. Мәскәү татары аны мактап, май чүлмәгенең тышыннан билгеле, диде. Рус теле дәресендә дәрәҗәсе күтәрелеп киткән Әркәше бер көн эчендә 2 фәннән харап булды. Берсе әлегә баягы рәсем дәресендә. Алпавыт калдыгы Иван Георгиевич безне урмады, сукмады, кемнең нәрсәгә сәләтле икәнен белү өчен өстәл өстенә тумбочка утыртып куйды да шуны кәгазьгә төшерергә кушты. Я Хода, кемнәрдән нәрсә генә чыкмады. Ирекле рәсем дисен иде хит. Менә ичмасам авыл мәктәбендә укытучылар безгә шулай дип кенә әйтәләр иде. Кем әтәч, кем куян, кем яфрак ясый иде. Тумбочканы әмәл-шимәл китергәч, рәсем укытучысы нәкъ безнең теләкне белгәндәй ирекле рәсем ясарга кушты. Әркәше әнә нәкъ шул ирекле рәсем белән харап булды. Дәрес бара. Һәр кем кыштыр-кыштыр килеп нәрсәдер эшли, артка борыла, кемнәндер нәрсәдер сорап ала, мышкылдый. Берәүләр ясаган рәсемнәрен резинка белән быжылдатып боза, икенчеләре сугышка кадәр үк алынган буяу карандашының калдыгын тел очына тидерә-тидерә буяй. Укытучы парталар арасында йөреп тора. Аның киемнәре иске, ләкин бик пөхтә. Һәр дәрескә муенына кара лентадан ясалган күбәләк куеп керә. Чабаталы малайлар булсак та, һәр кайсыбызга сез дип кенә сөйләшә.
Әлтафи, саташып, әллә ничә тапкыр үзе турында без дип җавап бирде. Без аңа ияләнгәнме соң? Укытучы киңәш бирә, җылы сүз әйтә. Кинәт укытучы иткән тавыш чыгарды. Карасак, аның кулында әркәше дәфтәре. Рәсем укытучысының куллары дерелди, икегә бүленгән мыегының очлары берсе аска төшә, икенчесе өскә күтәрелә сыман тоелды. Сез, ул кул ялыгын чыгарып, үтәләргә кереште. Сез нәрсә эшлисез, ә? Я, басып сөйләгез әле. Бу нинди натурализм? Сезгә ничек оят түгел? Сез нинди бәләкәй хулиган? Карт кыштыр-кыштыр атлап, өстәле янына китте. Калтыранган куллары белән журналда әркәшегә икеле куйды. Аннан рәсем дәфтәрен битен йыртып алды да, юмарлап, мич артындагы утыннар арасына ыргытты. Натуралист әркәше капкызыл булып, түбән карап утырды. Ахырдан гына билгеле булды. Ул айгыр рәсеме ясаганда бераз чаманы югалтып җибәргән икән. Рәсем дәресендәге вакыйгадан соң айнып та җитмәдек. Зоология дәресендә тагын әркәшене бастырып куйдылар. Укытучы керер алдыннан әркәше сөйләнеп утырган иде. Мин үзем бер нәрсә дә белмим. Ничек кенә сөйләрмен инде. Шулай дип кенә битерде. Узган дәрестә, диде юан корсаклы хуҗалык мөдире, урыныннан торып, без ата кара тараканның кан әйләнешен өйрәндек. Ул авызын зур итеп ачып бер иснәде. Ахырында бераз үкереп авызын япты. Пермяков, диде ул журналга карамыйча гына. Узган дәрес материалын бик һәйбәтләп безгә сөйләп бир. Ә сез тыңлап утырыгыз. Зоология укытучысы куенына кереп, озак кына актарынды да, чынаяк зурлыгындагы сәгатен тартып чыгарган булды. Әлтафи артка борылып, елмаеп куйды. Узган төн генә йокы алдыннан Әлтафи сөйләнеп яткан иде. Имеш, зоология укытучысы корчаңга йоктырган. Шуңа күрә дәрес вакытында сәгатен караган булып, бер кашыны була икән. Мәет тә мәет, әркәш тә мәет. Ябык муенын бөгеп, бераз шакмакка охшаган башын бик нык иеп, акрын гына басты. 7нче класстан килгән гадәт буенча ачык китабын алдагы иптәшенең аркасына сөяп куйды да сөйләмәкче булды. Ләкин җөмләнең беренчесен һич кенә дә чыга алмады. Ата кара тараканның кан әйләнеше, гаят. Я, ди укытучы, сәгатен озак итеп куенына сала. Я, шуннан. Әркәшенең каушаудан борыны тыгылды. Ата кара таракаттык. Гаят. Ах, бу гаятны. Явызлардасың инде китап авторлары, аш калгырлары. Кара таракатның кан әйләнеше. Гаят. Әркәш өчен капкын булып чыкты. Күпме генә тыпырчынмасын, ул аннан ышкына алмады. Зоология укытучысы авызын зур итеп ачып күңелсез генә тагын бер иснәде дә әркәшегә икеле куйды. Син, понимаешь, уятсыз рәвештә хөкүмәтне таларга килгәнсең. Хөкүмәт сиңа көненә 500 грамм ипи бирә. Ә син, понимаешь, икеле аласың. Менә мин синең ипи карточкаңны тоттырып калдыртыйм әле, бухгалтерга әйтеп. Ата кара тараканның кан әйләнешен белмәгән көйе кая бармакчы буласың син? Ну,
Бу ата кара тараканны. Кансыз гына яшәсә булмаган мөнисең аңа.